Мөхәммәд Минашев татарның милли байракчысы. Әйе, Мөхәммәд Минашев Мәскәү урамнарына милли байрак күтәреп чыккан беренче татар иде. Ул Мәскәү уртасында татар байрагын күтәрергә курыкмаган, татарлыгыннан уялмаган, аның белән горурланган, милләтнең бәхете өчен аяусыз көрәшкә күтәрелгән шәхес иде. Мөхәммәд Минашев милләт өчен көрәшне тар бүлмәләрдән киң майданнарга алып чыккан милли сәясәтче дә иде. Мәскәү шәһәрендә беренче сабантуйлардан башлап, татар тарихына багышланган фәнни җыеннарга кадәр аның җитәкчелегендә үтте. Ул 1990 елда ук СССРда беренче татар демократик ватан партиясын төзеде һәм 20 ел буе аны җитәкләде. Үзе янына куркусыз милләттәшләребезне туплады. Мөхәммәд Минашев татар халкының хокукларын, айрым шәхесләрне яклап, Мәскәү урамнарында митинг пикетлар уздырды. Тел, мәдәният, тарих, дәүләт бәйсезлеге турында иң зур оешмаларга хатлар һәм мөрәҗәгатьләр язды. Ул шулай ук үзенең туган төбәге, Нижгар мишәрләре турында фәнни эзләнүләр алып барган. Бу хакта дистәләгән мәкаләләр язган һәм китаплар чыгарган гаявит тарихчылар. Мөхәммәд Минашевның милли сәяси эшчәнлеге бөтен Россиягә таралган иде. Ул бигрәк тә Татарстан, Казан белән тыгыз элемтәдә торды. Ул 1989 елдан башлап 2017 елга кадәр татар иҗтимагый үзәге уздырган бөтен кырылтайларда катнашты һәм чыгышлар ясады, тәкъдимнәр кертте. Мөхәммәд Минашев 1992 елда татар халкының милли мәҗлесен төзүдә катнашты. Шул елда аның беренче кырылтаенда ук милли мәҗлес депутаты булып сайланды һәм гомеренең ахырына кадәр милләт вәкиле булып калды. Ул шулай ук бөтен дөнья татар конгрессы эшендә дә актив катнашты. Кырылтайларында чыгыш ясады, эшлекле тәкъдимнәр кертте. Мөхәммәд Минашевның иҗтимагый эшчәнлеге югары бәяләнде. Ул татар конгрессы тарафыннан милләткә фидакар хезмәт иткән өчен медале белән бүләкләнде. Мөхәммәд Минашев татар халкының милли азатлыгы, Татарстанның дәүләт бәйсезлеге тарафдары иде. Ул шуның өчен көрәште. Гомеренең ахырына кадәр шушы идеягә тугры булып калды. Ул үзеннән соң шушы көрәшен дәвам итәрлек татар милләтчеләре әзерләп калдырды. Бәйсезлек орлыклары чәчте. Милләт яшәгәндә Мөхәммәд Минашевның да идеяләре яшәр, тормышка ашар. Татар халкы азат һәм бәйсез булыр. Мәскәү урамнарында татарның милли байрагы Рәсәй өстендә Мөхәммәд хыялланган алтын урда байрагы җилфердәр. Иншааллах. Мөхәммәд Минашев гади кеше түгел иде. Ул күренеш иде. Ул кешене айырып тора торган, шәхес ясый торган сыйфатлардан оешкан иде. Аның кешелеклеге ул шул кадәр саф, чиста, кеше өчен йөрәге белән утка кергән кеше иде. Ул Мәскәү татарларының теге танылмаган дип әйтим микән, легаль булмаган дип әйтергә мөмкин, танылмаган, ул Мәскәү татарларының штаб начальнигы иде. Bütün яңалыклар, bütün киләчәкләр, bütün уйлар Мөхәммәд Минашев аша аның белән бергә эшләнелде, аның белән бергә чыгарылды һәм бергә тормышка ашырылды. Миңа без аның белән бик күптән таныш һәм дус идек. Ялгышмасам, бәлки иртәрәк тә булгандыр. Ялгышмасам, 1981 елда мин Мәскәүгә баргач, Измайлов паркында
татарларның сабан туенда катнаштык. Без анда аның белән бергә таныштык һәм шуннан соң без дуслашып китеп, аның белән аерылмас дуслар булдык. Ул минем Мәскәүдәге фатирның хуҗасы кебек иде. Минем фатирым булмаса да, мин анда Мәскәүгә бара да минем инде кайда яшәвем билгеле, бары тик Мөхәммәдтә. Без аның белән бик күп халыкара форумнарда, шулай ук Татар иҗтимагый үзәгенең курултайларында булдык. Ул минем иҗат кешеләремдә булгалады. Мин аны һәрвакыт чакырырга тырыштым. Ул моңсу кеше, моңлы кеше, җырлы кеше һәм язучы кеше. Ул бер вакытта журналист иде, ул бер вакытта публицист иде. Ул китаплар язды. Ул шул кадәр кешегә кешелеккә бирелгән кеше иде. Аның туган ягын яратуын, туган телен яратуын ул үзе тумышы белән татар мишәр иде, мишәр татар иде. Әмма шушы телнең нечкәлекләрен аның кебек тагын кем билде икән, якын тирәдә Мәскәүләрдә мин әйтә алмыйм. Көтмәгәндә генә Мөхәммәд белән аерылышу минем өчен бик авыр тәэсир итте. Мин әле генә уйнап киләм һәм шул вакытта мин якын дусларымны, Мәскәүдәге якын дусларымны Мөхәммәд Минашев кайгысы белән уртаклашканнары өчен рәхмәт әйтәм һәм без киләчәктә аның истәлеген саклар өчен, аны мәңгеләштерер өчен кирәк эшләр эшләргә тиешбез. Беренчедән, минемчә, Мөхәммәд Минашев турында истәлекләр китабы язганда яхшы булган булыр иде. Бәлки фото альбом чыгарган хәлдә яхшы булган булыр иде. Аның туган авылында, туган җирендә, аңа туган авылында хәтта матур гына әйтеп һәйкәл куйсак та артык булмасы, ул аңа лаек. Мин үзем Мөхәммәд Минашевны шул кадәр яраттым һәм аны ихтирам иттем. Аның белән сөйләшмичә, аның белән киңәшмичә мин бер генә эшкә дә тотынмадым. Хәтердә минем бу бит империя китабы бик кыен хәлдә кулга алынгач, 90-нчы еллар башында без аның белән Америка, Россия үзәгендә, пресса үзәгендә чит ил корреспондентлары өчен пресс-конференция оештырдык. Икебезгә дә анда безгә шактый авырга туры килде һәм без аны матур итеп җиңеп чыктык һәм минем убит империя китабы азат ителде. Менә туганнарыма нәрсә әйтәсем килә. Мөхәммәд Минашевның истәлеген саклаганнары өчен барлык Мәскәү татарларына зур рәхмәт әйтәм. Безгә бергә булырга кирәк, аерылышмаска кирәк. Килгәндә әгәр дә мин сезгә кермәсәм, сез килгәндә сезгә барганда мин сезгә кермәсәм, ул инде тормыш түгел. Без бергә яшәргә тиешбез һәм бердәм булырга тиешбез. Әйдәгез, матур итеп тормышны, әле тормыш бетә дигән ниндер куркыныч уйлардан арынып, без тормыш башлана, тормыш яңара, тормыш Мөхәммәд Минашев кушканча матур юлдан китәчәк дип ышанып яшәргә кирәк. Хәерле көн. Ассаламу алейкум. Мөхтәрәм Мәскәүле кардәшләр. Башкортстанның бер татар төбәге булган Бәләбәй шәһәреннән кайнар сәламнарыбыз. Мөхәммәд ага Минашевның хәтер көн билгеләп үткәрергә җыенганлыгызны белгәч, минем үземнең дә сезләрнең арасындамын дип хис итәсем килде. Чөнки Мөхәммәд ага безнең бик күпләребезгә үзенең милләтпәрвәрлеге белән үрнәк булып торды. Мәскәүдәге өлкән буын милләтпәрвәрләребезнең хатирәләреннән безгә бераз яшьрәк булган милләтчеләргә мәгълүм ки, ничек алар башлыча Мәскәүнең Измаил паркында җыелып очрашып, андагы гармон тавышы астында татар яшьләренең бию уеннары арасында милләтебезнең киләчәк язмышы турында баш ватуларын, башка авыллык урыннарында җыелышып, махсус органнарның игътибарына тап булып, курку янаулар аша да эшләрен дәвам итүләре турында сөйләгәннәр. Мин әле үзем 1971-73 елларда
студент буларак каникулларда Мәскәүгә кунакка килеп йөргән заманнарда Измаил паркы һаман татар яшьләренең очрашып, кәеф сафа кыру урыны булып тора иде әле. Татар петашогы. Анда барып аралашу минем дә күңелләргә җылы эшти иде. Мөхәммәд ага да шул татар петашогында миллилеген саклап йөргән кеше. Хәзер әйтәләр биредә инде бу татар петашогы җыелган, беткән дип. Мөхәммәд ага белән без кунадан да танышып, соңра интернет шелтәрләре аша ул җитәкләгән Ватан милли фиркасыннан шул фирка исеменнән һәр даим татар дөньясы буенча хәбәрләр алып торсам да, аның белән якыннан инде шактый соңрак әлеге гасырның 8нче елларында микән танышкан идем. Безнең рус теленең төрки нигезләре сүзлеге китабы да аңа барып ирешкәч, ул мине бирегә Мәскәүгә презентация үткәрергә инде башладым. Ул вакытларда мин татар гимназиясе директоры буларак үзем дә зур басым астында эшләйдем. Шуңа күрә китабыбызның инде 5нче басмасы дөнья күргәч кенә без монда килеп Айдар Хәлим, Насим Сахаповлар белән Мөхәммәд ага тырышлыгы илә Мәскәү зыялыларын үзебезнең иҗат эшләре белән таныштыру мөмкинчелегенә ирешкән идек. Шактый кешеләр соңра дусларым булып киттеләр. Шуларның берсе менә сезнең арада Гаяр Искәндәр. Мөхәммәд ага белән тагы да безнең ике хезмәтебезне что из Москвы Великий Татарий һәм словарь тюркских основ романо-германских языков сүзлекләрен бирдә һәм Мәскәүнең Көнчыгыш телләр институтында презентация үткәрүен оештырдылар. Килгән саен Мөхәммәд ага үзенә кунакка чакыра булыр иде. Аның фатирында бихисап та күп татар китаплары булыр иде. Аның үзе җитәкләгән, үзе иҗат иткән мишәрләрнең топонимик сүзлеге китабының бирдә үк үткән презентация чарасында да булып, ул хезмәте белән танышып чыкканнан соң, минем башымда һәр татар төбәгенең дә, һәр татар авылының да топонимик образын булдыру кирәк дигән идея туды. Шәт, монда фикер бер бик көчле Уфа татар мишәре Камил Аблязовның да күңеленә килеп кергән булып чыкты. Сорамадым, Мөхәммәд аганың шушы хезмәтеннән түгел микән. Һәрхәлдә инде Татарстанның Шәһабетдин Мәрҗани исеме астындагы татар тарих институты бу эшне күтәреп алып, бөтен Россия киңлегенә җәелдерде, иншаллах. Худайга шөкер, татар халкы милли яктан бик кысынкылыкта яшәсә дә, аның шундый Мөхәммәд агалар кебек көчле буыннарга үрнәк булырдай шәхесләре булды. Шундый фикердәшләребез, фидакарларыбыз тырышлыгы аркасында милләтпәрвәрлек чылбыры дәвам итә. Без өлкәнрәк буынның эшләрен дәвам итүчеләр алырга рәхмәтлебез. Эшләгән эшләребез гомер буе халкыбызга хезмәт иткән Мөхәммәд аганың рухын тынычландыруга сәбәп булсын иде. Авыр туфрагы җиңел булсын. Иминлектә милләт мәнфәгатьләрен кайгырту юлларында очрашырга язсын безгә. Сау булыгыз.